Шираттағы құтлау хаты Абдуллиннарның ағайлә бәйрәменә юл ала. Абдуллина Роза Мәдәрис қызын құда-құдағылары тәбрик итәләр. Аңа 60 яш тула икән. Роза ханым, рәхим итеп тыңлағыз. Біз яратқан хөрмәтледән хөрмәтле құдағыйыбыз Роза Мәдәрис қызының зур юбилейі белән тәбрик итәбез. Құдағый, сиңа ныклы сәләмәтлек, бүгенгедә яш һәм шибәр булып, тормош дәрте белән янып яшәүеңне телибез. Син уңган тормош иптәше, балаларың өчен кайгыртучан әни, без құда-құдағыларыңа хөрмәтле, акыллы құдағыйда. Без балалар туганлаштырганнан бирле аңлашып, бердәм матур итеп яшибез. Сезгә кайчаңына килеп керсәк тә, сезнең табыннарыгыз мол, йөзләрегез якты була. Балаларны бердәй күреп, кайгыртып, ярдәм итеп торасыз. Без сездә құда-құдағылар булганда, балалар өчен тыныч, алар өчен шат булып яшибез. Киләчәктә дә дөньяның һавасын сулап, тәмле ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, дусларың, туганнарың белән оралашып, гөрләшеп яшәргә язсын иде. Иеңдә нур уйнасын. Күзләреңдә уйнаган бәхет шатлыклары бер кайчанда сүнмәсен. Сүрелмәсен иде. Балаларның һәм оныкларның игелек шәфкатьләрен күреп, тормышка сөенеп яшәргә язсын иде. Олы бәйрәм белән тәбриклибез. 60 яш тулган көнеңдә бәхет, шатлык, ныклы сәләмәтлек юлдаш булсын алгы көнеңдә. Зур сәләтең, эш сөюең, гадилегең сүнмәсен, изгелегең, игелегең гомергә сүрелмәсен. Иң изге теләкләр белән Кода-кодагый һәм кодачаларыгыз сезне тәбрик итәләр. Иллер кайсы якта әйтеп бирше миңа искән җил туып үскән җирләремне беләм туып үскән җирләремне беләм белмим кайда яшьлек дигән ил кышкан кышым бәлек исендә Яшлек дигән илләр каякта Яланаяк йөреп кайтыр идем Юллар булса әгәр шул якка Очкан кышын бәлки син әйтерсең Яшлек дигән илләр каякта Яланаяк йөреп кайтыр идем Юллар булса әгәр шул якка Зәңгәр күктә йөзгән ак болытлар Әйтерсіз бәлкі мен арға Әйтмейлер бит қайтып ұрар едім Әйтмейлер бит қайтып ұрар едім Яшілік деген күзәлілерге Үшқан қышым бәлкі сен әйтерсін Яшілік деген илер қаяқта Ялан аяқ егіріп қайтыр идем Юллар болса әгәр шул яққа Ұшқан қышым бәлкі сен әйтерсін Яшлік деген илер қаяқта Ялан аяқ егіріп қайтыр идем Юллар болса әгәр шул яққа
яшлек диген анды илләр ю. Яшлек чешке аның гымре кызга, яшлек чешке аның гымре кызга, анда кайту өчен ю.